Сүй гомерне, сүй халкыңны, сүй халкыңның дөньясын. Юллар төрле була. Туры, узын, бурмалы, сикәлтәле, буранлы. Менә шундый юлларны узып, без Оренбург өлкәсе Орск каласына килеп төштек. Һәм Җаек елгасы буендагы күпергә тукталдык. Аның үзенчәлеге бар. Ул ике континентны берләштереп тора. Европа һәм Азия. Менә әлеге якта Азия булса, бу якта Европа. Нинди үзенчәлекле җирләрдә яшиләр безнең милләттәшләребез. Ә без инде алар артыннан бер туктаусыз юлда. Тагын 1000 чакрымны уздык та яңа ачышлар алдына тезләндек. Орски каласы 1735 елны шушы төбәкнең беренче саклану корылмасы итеп төзелә. Еллар уза. Билгеле монда гомер итүче милләттәшләребезнең язмышы ил үзгәрешләренә бәйле була. 1917 елга кадәр Орскида 5 мәчет, 800 бала белем ала торган 7 мәктәп мәдрәсәләр эшли. 1908 елны беренче мөселман китапханәсе дә шушында ачыла. Татарлар арасында бик күп сәүдәгәрләр, эшмәкәрләр аларга ярдәм итеп торалар. 19 гасыр ахырында шушы җирлектә алтын прииска тоткан атаклы Рәмиевлар гомер иткәне билгеле. Закир Рәмиев яки Дәртмәнне без татар әдәбияты аша яхшы беләбез. Ул менә Орскига килгәндә шушы өйдә шунда торган. Инде аңлавыбызча, Орск каласында татар халкының күренекле шәхесләре яшәгән йортлар бик күп. Менә әлеге йортның да үзенчәлеге бар. Инде аңлавымча, монда бу йортны татар сәүдәгәре салдырган. Һәм кем яшәгән бу йортта? 1904 елны Галия Нигматуллинаның әти яшәгән. Ул шу йортны салдырган үз акчасына. Революциядан соң Нигматуллиннар шушы йортны бергәннәр хөкүмәткә добровольно, үзләре Казанга киткән. Шуннан соң бу йортта татар клубы булган. Шунда татарлар җыйнап спектакльләр куйганнар, концертлар куеп, татарлар шунда җыйналган. Амир Хардай Фәйзи самый беренче спектаклен Галия Бануны менәки шушы йортта куйган 1909 елында. Бу көнне халкыбызның күренекле шәхесләре таптаган сукмаклардан уздык. Гаҗәп, без Казаннан 1000 чакрым ераклыкта. Орскиның башка шәһәрләрдән әллә ни аермасы юк. Артык зур да түгел, тыныч гади урамнары, артык биек булмаган йортлары, ә менә күпме затлыларыбызны үзендә сыендыра алган. Күрәсең, монда аларны җыя торган үзгә көч булган. Кояшлы салкын һаваны ярып, айын балкытып утыручы мәчет янына килдек. Аталарыбызның салган мәчете бүгінгі күнгә кадәрем, яни бу Аллаһы Тәала юлында, яни бер ничә ел хезмәт итмәсә дә, бүгінгі көннәрдә шул 90-нчы еллардан башлап, бүгінгі көннәрдә бу мәчет хезмәт итә, Аллаһы Тәала юлында халык өчен хезмәт итә. Милләттәшләребез мәчетне төзүтүче хакында бик хөрмәт белән сөйлиләр. Вәгазьләр исә татар телендә алып барыла. Ислам дәресләрен бирер өчен менә шимбә, якшәмбе көннәре без дәрес бирәбез монда. Шуңа күрә дә электән ул мәдрәсәй Нур булып килде ул. Беренче әйтүем, яшьләр гыйлем алырга, ишектән нигә хәтлем кабергә кергәнчә уку, гыйлем алу. Мин мәчеттә дә күтәрдем, әлфәттел, мер города тарасы булган вакытта мәдрәсә ачып балалар укытыйк. Үзем шушы юлга күчкәннән бирле адәм баласына яхшылык, и балаларга гыйлем алырга. Безнең буын, яшь буын беренче. Без китеп барган кеше. Алланың рәхмәтендә без кунак кына бу дөньяда хәзерге заманда. Гомер кыска, тик шул гомер эчендә халкына хезмәт итеп, матур эз калдыручы шәхесләребезне искә алу зарур. Менә бу йортта татар классик драматургиясының күренекле вәкиле Мирхәйдәр Фәйзи яшәгән. Аның бүгенге хуҗалары моның белән шиксез горурланалар. Без исә Мирхәйдәр Фәйзинең туганы белән очрашырга ашыктык. Фәүзи апа безне затлы нәселнең үзе белгән тарихы белән таныштырды. Ак икмәк ашау исәбе белән Оренбург ягына чыгып киттем дип язган Мустафа бабай. Мустафа бабай ул Мирхәйдәр Фәйзинең әтие.
Мирхәйдәр Фәйзинең әти Мостафа булгач, Әхмәт Гәрәй бабай, иң өлкән браты минем бабаем була. Минем бабаем Мирхәйдәр Фәйзи белән бер туган. Выходит, мин Мирхәйдәр Фәйзинең бер туган абыеннан туган Сөләйманның кызы, племянницасының кызы булып чыгам инде. Мирхәйдәр Фәйзи бунда менә шуны Урскага килгәч, 1993 ел татар коллективының руководителе булып, җитәкчесе булып, пьесалар куеп, концертлар куеп, шундый эш алып барган, зур эш алып барган. Пьесаларның күбесен әнием язган. Мирхәйдәр абый диктовать иткән. Әнием язган, шуннан соң алар биргән аны печать иттерә. Бик нечкә күңелле, бик тәүфыйклы. Әти-әнисенә шул кадәр зур уважение белән относить иткән кеше ул. Әйе, язмышлар бик күп төрле. Иң мөһиме шәхесләребезне барлап, хөрмәт күрсәтеп тору кирәк. Инде милләттәшләребез белән аралашуны шәй өстәле артында дәвам иттек. Һаман ниндидер яңалык эзлибез. Менә хәзер без Орск шәһәрендә яшәүче милләттәшләребезнең бик яратып әзерли торган ризыклары белән танышып китәбез. Бу тары ярмасы диләр. Дөресен әйткәндә суп исеме. Тары ярмасын бик әйбәтләп юалар, анан каты казанда нык итеп торган ут яна инде. Шул утта казанда куралар. Нәрсә белән ашыйлар аны? Аны инде курганнан соң инде төяләр ишу агач килегә салып, бик ише авыр аны төеп. Аны ашыйлар каймак белән, сөт белән шәйгә салып әйбәтләп ашарга можно шулай. Тәмен кабып карыйга, тәмен инде икән моны. Үзең генә дә ашыйлармы соң моны? Моны үзеңдә ашарга можно. Моны бик тешле кеше ашарга тиеш беренчедән. Тәме Сүргән башакка да шаптыра инде. Кызган башакка. Потому что аны казанда бит кыздыралар, шәр итеп Моны кыздыралар. каймак белән, бал белән ашарга Бал мөмкин белән, димме? сөт белән, бөтен ни Тәмгә белән менә можно ашарга. бездә кыздыра торган башакка ашаган. Ә менә монсы нәрсә? Монысы менә ошо тары ярмасын тарталар тегермәндә. Бу да тары ярмасы. Ие, шуннан эшләнгән бу. Шуннан эшләнгән Талкан диләр. Талкан дип Ие. атала. Вот ручной тегермән. Була элек борын заманда шундый тегермән була торган, шуннан тартып ясыйлар бу талканны. Инде хәзерге заманда может кофемолкада да ясыйлардыр инде, может тоже бик тәмле каймак не белән, сөт белән. Бу шулай ук шәй әйберсе. Ие, шәй әйберләр инде бу. Менә әлеге ризык нәрсә дип атала һәм аны ничек әзерлиләр? Корт диләр. Нәрсәдән әзерләнә? Ул катыкны кайнаталар, анан соң сүзеп, элеп куялар, саркысын дип әйбәтләп. Ул берничә көн тора саркып, шунан сары суу агып инде биткәч, анан ясыйлар менә булай итеп митсәләр, аны шуннан получается. Ие, әз генә аласың да шулай кысасың ушыңа. Шуннан получается шулай. Тәмгә? Тәмгә инде бик тәмле, шәй эшергә. Тузлы катыкка шаптыра. Тәмле тузлы катыксың. Тәмле. Менә шулай, һәр төбәктә үзгәрәк, ятырак ризыкларны билгеләп үтәргә тырышабыз. Кайберләре башка милләтләрнеке дисәк тә була. Тик аларны татарлар үз итеп әзерли һәм көнкүрешләрендә куллана. Орски каласында татар-башкорт оешмасы эшли. Алар еш очрашалар. Иске алулар, яңа эшләр турында сүз алып баралар. Билгеле инде очрашулар җырсыз узмый. 1984 елдан шәһәрдә Карлыгач ансамбле иҗат итә. Үзләренә күрә уңышлары да, каршылыклары да күп. Тик максатлары бер. Карлыгач ансамбле бергә оешып яшәргә, татарларны бергә оештырып яшәргә, яшьләрне татарча җырларга, биергә өйрәтергә. Алар белән бергәләп эшләргә кирәк. Иң мөһиме татар халкының җырларын онытмаска. Безнең ансамбль бик та тырышып, яратып саклап тора туган татар телен һәм аның матурлыгын, чисталыгын яшьләргә, балаларга, дусларга, зрительләргә шигырьләрендә, җырларында җиткезеп тора. Әлбәттә, безнең Карлыгачта төрле милләтләр бар. Татар да, башкорт та,
казак та, руслар да. Һәм аларны оештыра безнең татар телебез. Мондый очрашулар, гомумән татарларга бәйле чаралар барысы да Орски татарлары газетасында язылып, укучыларга җиткерелә. Нәкъ менә шуннан без дә Орски биографик энциклопедиясында 72 татар исеме теркәлгәнен белдек. Күренекле шәхесләр арасында милләттәшләребез күп булуга куандык. Көчле, батыр безнең халкыбыз, үрнәк алырдай гамәлләр кыла, матур итеп яши, кирәксә гомерен дә бирә. Без мәңгелек ут янында. Монда 500 милләттәшебезнең исеме теркәлгән. Сугыш беткәнгә күптән. Тик менә Бөек Ватан сугышы ветераны Заман Зәки улы Зәкиев әле дә сугыш афәтен оныта алмый. Яшьләр белән аралашып тора. Очрашуларда аның урыны түрдән. Ул кайда да кадерле кунак. Мин бик күп күрдем. Сугыш вакытында да, сугышка кадәр дә бик яхшыдан булмады. Шунлык белән хәзерге яшьләргә мин теләк телим, тыныч булсын бу безнең дөньябыз. Орски каласындагы очрашуларыбыздан бик канәгать булып юлыбызны дәвам иттерәбез. Бер мизгелгә Җаек елгасы буендагы гүзәллеккә сокланып алырга булдык. Монда башка тормыш гөрлей. Елгадан су эчеп алган кышлары, аның агымына каршы килмичә һәр дулкынын тотарга тырышучы кояш нурлары, баш иеп утыручы агачлары. Нәзек кенә агач чыбыкларыннан сәнгать әсәрләре ясаучы осталарына да көч, дәрт өстидер ул. Шулай булмаса, менә әлеге затлы әйберләрне ясап булыр идемени. Марат бу эш белән күптәннән шөгыльләнә. Башта уйнап кына башлаган идем. Хәзер инде бу хезмәтемнән башка тормышымны күз алдына да китерә алмыйм ди ул. Үзенә эш урынын булдырган. Иң башта билгеле агачларны әзерләй. Аның үз сере бар. Алып кайткан таллар. Менә монда без кышкыны кисеп алып кайтабыз да, тутырабыз да. Менә монда токталар инде готовый. С них вот теге ясайбыз, менә стойки, балясины, ножки. Ул киселә юш вакытында. Кипкәч ул яралап. Без сокланабыз. Шуның өстенә бик күп сорауларыбыз туа тора. Сез, может быть, уйлайсыз, бу әйберләр бик нәзек дип, ныклы түгел дип, менә карагыз, мен бик тә карыйм менә. Сынмай бит. Дөрес, сынмаска тиеш. Эшләсәң җиренә җиткереп эшләргә диләр бит. Ә милләттәшләребез нинди матур кәсепкә алынса да булдыра. Без Оренбург өлкәсендә иртәнге кояш әтәч җыры белән тәрәзәгә оялып кына беренче нурларын төби. Андагы бизәкләрне күреп, бар җиһан тын калгандай була. Без, адәм балалары, шушы матурлык белән җитәкләшеп яңа көн каршына атлыйбыз. Бәхетле булсын иде ул. Кояшны мондагы иң биек күпер өстенә менеп каршы алдык та Новотроицки каласына киттек. Ул Орскидан нибары 7 чакрым ераклыкта урнашкан. Иң беренче безнең игътибарны зур заводлар җәлеп итте. Аннары юлның ике ягына тип-тигез итеп салынган, биек булмаган бер төрлерәк йортлар кул сузды. Әлеге шәһәр безгә күргәзмәгә әзерләп куелган сәнгать әсәре кебек тоелды. Әллә нинди яңа матурлык таптык без монда. Милләттәшләребез исә җиргә якынрак яшәүне кулай күрү сәбәпле шәһәрнең икенче башында үз йортлары белән яшиләр дип аңлаттылар безгә. Шунда юнәлдек. Безне бик матур Аллаһ йорты каршы алды. İslam dini тазалык dini. Шуңа күрә һәрбер мусулман үзенең күңеле белән, үзенең тәне белән, үзенең йорты белән, хылкы белән таза булырга тиеш. Без һәр вакыт озын юлларыбызны милләттәшләребезнең хәер фатихасы белән узабыз. Шунсыз мөмкин дә түгел. Ә менә шундый ерак юлларга чыгып китергә безне нәкъ менә юллар ансамбле этәрде дә инде. Хәзер без Новотроицк каласында. Бу каланы без биеклектән күзәтергә булдык. Матур кояшлы көн безгә теләктәшлек күрсәтте. Юллар ансамбленең моң кычагына чумганчы, шушы табигать хасыл иткән җепләр йомгагын сүтеп алыйк әле. Монда инде безгә кыш бизәгән тәрәзәләр, кояш белән шәбәкләшеп уйнаган кар бөртекләре,
Аккайын ярдәмгә килә. Сез минем белән килешерсез. Бу могҗизаны Оренбург кешеләре берләштерә ала бит. Нәкъ менә аларда без халкыбызның осталыгын да, яшәешкә булган мәхәббәтен дә күрә алабыз. Новотроицкий каласында гомер итүче шәл бәйләүче Галиуллиннар гаиләсенә юл алдык. Моя урысны бабай инде, мама дебетне тете, шоска белән мин эрлейм аның артыннан. Менә кызлар кайсы шит бәйли, кайсы паутинка бәйли, кайсы шәл бәйли, бияли бәйли. Шуның белән менә бәләкәй монук урап утыра. Килгән чакта аны да эшкә кушабыз. Эшләгәне безнең өчен булса, өйрәнгәне үзе өчен. Киләчәктә, может, кирәгеп кую ихтимал шул эшләгән эшләренең. Бәхетле балалар үсеп дип, яхшы гына үсеп, яхшы эшләр табып, укуын бетереп, исән сау торган бетсен дип, Аллага Тәгаләдән сорап, шуны хайга барабыз да белә, исән сау кайттык, да. Бәхетләре булса дип, балалар үссеннәр. Бездә балачактан шулай шитләр бәйләп авылда өйрәндек. Безнең авылда Муса авылы бөтенесе шәл, бияли, касынкалар бәйлиләр. Шуның белән дөнья күрәләр, дөнья көтәләр. Шәлләр бәйләгәндә яшьлекләребезне искә төшереп йырлар сузабыз. Таулары бейек, таулары бейек, таулары бейек менәргә. Таулары бейек, таулары бейек, таулары бейек менәргә. Таулары бейек, башкычлары юк, авылымны күрергә. Менә шундый шәл бәйләүче гаиләләр бик күп монда. Галиуллиннарда без эш барышын күзәтсәк, Саҗидә ханым безгә аның бизәкләренең серен ачты. Монда да табигать ярдәмгә килгән. Бу бизәк инде бездә инде ландыш дип атала. Ландыш. Аны төрлечә салырга була, былай да салырга була. Аннан соң менә былай мондай да сырлар салырга була. Бу павлиний хвост дигән сыр була инде. Без бәйләгәндә үзебезнең кулыбызның, күңелебезнең, йөрәгебезнең җылысын биреп бәйлибез. Алган кеше дә бәхетле булсын. Матур итеп куанычка гына беркәне бирсен. Инде әйткәнебезчә, Оренбург өлкәсенә алып килүче сәбәп ул юллар халык ансамбле. Без алар белән бәйрәм көннәрендә очраштык. Дөресрәге, монда яшәүче милләттәшләребезгә юллар ансамбленең һәр чыгышы бәйрәм. Без моңа инандык. Юллар ансамбле 1961 елны Мидхәт Мөлеков җитәкчелегендә оеша. Бер төркем сәнгать сөюче яшьләр үзләренең булган уен коралларын, осталыкларын җигеп эшли башлыйлар. Билгеле җитәкчеләре аларны дәртләндерүче дә, музыка, бию, актерлык серләренә төшендерүче дә була. Мидхәт Мөлековның хатыны Шәмсия Хәсән кызы, уллары Рөстәм, кызлары Гөлнара бергәләп иҗат итәләр. Ансамбль шушы җирлектә яшәүче милләттәшләребезнең бер матур ана теле, моңы белән сугарылган үзәккә әйләнә дә куя. Аларның узган юллары, казанышлары шактый. 1995 елны Юллар халык ансамбле исеменә лаек була. Бүгенге тойгыларны әйтеп бетерерлек түгел. Ни өчен дигән вакытта кисән кием бар, уйнасаң бар бөтен кораллар.
Біз башлаган елны, 61-нче елны, безнең кияргә киемебез дә булмады. Баяныбыз да юк иде. Хромка, гармошкада уйнап шайтырып йөри торган идек. Вот. Хәзер миндә шул кадәр әйтеп бетергесез кешеләргә рәхмәтлемен. Менә зрительләргә шул кадәр. Йөри безнең концертка халык. Шыннан да чит төбәкләрдә оешып иҗат итүче әлегедәй төркемнәргә зур вазифа йөкләнә. Ул беренчедән милләтеңне таныту булса, икенчедән ана телен, гореф-гадәтләрне саклап, яшь буынга җиткерү. Халкыңны шул үз моңыңнан аермыйча тәрбияләү. Мин үзем 20 ел руководить иттем инде. Вот, аларга да шулай ук озын юллар, ак бәхетләр теләрин. Үзебезнең татар телен онытмыйча, шул ук менә мин Мидхәт алып барган кебек иттереп, алар дөрес юл белән алып барсыннар иде. Каждому народу нужно прикоснуться к своим истокам, к своему... Һәр милләткә үз рухы, моңы кирәк. Ул тарихына якынайып, аны тоемлап яшәргә, телен, гореф-гадәтләрен онытмаска тиеш. Бу очракта ансамбльнең эше бәяләп бетергесез. Юллар ансамбленең тарихы менә әлеге бүлмәдә тупланган дисәк ялгыш булмас. Афишалар, фотосурәтләр, алар барысы да бик кадерләп саклана. Бу аларның иҗат бүлмәсе дә, шушында ансамбльгә яңа кешеләр килә, шушында яңа музыка туа, шушында алар дуслары белән очрашалар. Мин монда 20 ел йөрим инде. Вот, минем творческий вечером булды. Так что Шәмсия апага рәхмәт. Ансамбль минең өчен иҗат итү усагы. Бында мин үземнең милләттәшләрем белән очрашам. Туган тел ишетәм. Туган телдә һөйләшеп рәхәтләнәм. Үзебезнең туган йырҙарҙы йырлайым, тыңлайым, башҡаларҙың йырлағанын ҡарап һоҡланам һәм үземнең милләтем өсөн, татар, башҡорт халҡы өсөн шатланып, ошо Ырымбур өлкәһендәге рус халҡы араһында булһаҡ та, әлләгем булып йөрөгәнебеҙ өсөн шатланам. Шушлай бәхетле, озон ғүмерле итеп йәшәргә язсын юллар белән. Юллар озын булсын, бәхетле булайыҡ! Матур, бик истәлекле очрашу булды Новотроицкида. Шын, милләттәшләребез яныннан китәсе килмей. Тик безне инде башка җирләрдә көтәләр. Ә көткәндә юлга чыгу күңелле. Алдыбызда яңа юллар, яңа юллар яңа очрашуларга илтә. Очрашулар кирәк. Халкыбыз бөтен дөньяга сибелгән. Без бер-беребезне барларга, бердәм булырга тиеш. Шунда безнең көчебез.